Өзегіз көріп тұрасыз, нендей ситуация біздің илләрдә һәм кызганычка каршы безнең яшьләребез дә бу юнәлешләргә иярәләр. Безнең егетләр, кызлар Сирия булсын, Афганистан булсын, чыгып китәләр, шунда сугышалар, төрле алганнарга ияреп, төрле утопистик идеялар белән йөриләр. Бу инде бер кеше чыгып китсә, бу бер кеше генә түгел, ул еш кына үзен һәм үз артыннан семьясын ияртә. Безнең дини мәчет каршындагы курсларда укытучылар безнең белем дәрәҗәсен үстерергә кирәк. Чөнки кызганычка каршы еш кына шундый ситуациялар булгалы районнарда, белем җитмәү дәрәҗәсендә яшьләр мәчет каршындагы курсларга йөриләр. Мәчет каршындагы курсларга аларга исламга карата нидер мәхәббәт, кызыксыну тәрбиялиләр, ләкин тулайым белем, тулайым картина, тулайым исламны ачып бирә алмыйлар. Һәм алар инде эзли башлыйлар информацияны социаль челтәрләрдә, интернетта аралаша башлыйлар. Кавказдагы егетләр белән кызлар булса, шундый ситуацияны үзем белән берничә нышманкыр әйтәм. Һәм инде кызганычка каршы аларның радикальләшү элементлары күзәтелә. Иншаллах, ислам галимнәрен үзебездә, Татарстанда үстереп булачак. Бүгенге көндә мөселманнар өчен мөмкинлекләр күп. Әмма исламнан ерак кешеләр өммәтебездә төрле проблемалар барлыкка китерә. Мәсәлән, интернетта берничә атна элек видео тараттылар. Күбегез күргәнсездер. Анда берәү фетнәгә инди. Милләт ара, дин ара көрәшкә чакыра. Дәүләткә каршы барырга куша. Мөселманнарга каршы фетнә чыгару, дошманлык хисе уяту, изге Рәҗәб, Шагбан, Рамадан айларында кан кую. Булар берсе дә җихад түгел, җинаят. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям русча предсказание кебек була, алар турында безгә хәбәр бирә. Һәм وَإِذَا رَأَيْتُمُوهُمْ فَاقْتُلُوهُمْ аларны күргәндә, аларны юк итегез, юк итәргә тырышыгыз. وَمَنْ قَتَلَهُمْ кем аларны юк итсә, бу кешегә сәякун аҗран, зур аҗр, савап булачак индаллаһи фи яумил қиямah. Қиямат көнендә Аллаһ каршында зур савап булачак дип Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям. Ягъни аларның исламга бернинди катнашы юк, без бергәләшеп алар белән көрәшергә тиешбез. Аны кеше карамаска тиешме инде, әгәр шундый менә видео килеп чыга икән YouTube'та мәсәлән, кайбер кеше карый теге сакалы булганга, я теге мөселман кыяфәтенә кирсә дә кеше, аларның исламга катнашы юк. Bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayta la taghurrannakum salatu ar-rajuli wa sawmuhu fanzuru ila darahimi wa dananirihi. Bir kişi namaz укый, ураза тота дип алданмагыз. Fanzuru ila darahimihi wa dananirihi. Onun кулына акча, дирхам, динар, акча ләккәш кергәч, ул ничек үзне тота, нишли, шуңа карагыз, игътибар итегез дип Пeygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Һәр хәлдә безгә ул видеоларны карап кытырмаска кирәкне өчен, чөнки әлбәттә менә анда чыгыш ясаучы сөйли 1552 елда килеп Казан алынды. Татарлар Россия дәүләтенең хакимияте астында калды. Әмма ләкин чын барлыкта бүген көндә без башка шартларда яшибез һәм бүген көндә Россиядә татарлар һәм гомумән мөселман халыкларының хокуклары тәэмин ителә. Шуның өчен без бүгенге көндә башкача яшәргә тиешбез, дөньябызны аңлап яшәргә тиешбез.